Вы слушаете рубрику «Читаем на татарском» проекта «Әйдә онлайн». Сегодня слушаем сказку «Уги кыз». Борын-борын заманда бір кешенең ике кызы, бір улы булган. Кызларның берсе үги булган, шуңа аны бердә яратмаганнар. Бер көн үги кызны урманда адаштырмакчы булганнар. Бу үги кызга абыйсы әйткән: "Әйдә минем белән урманга, син җиләк җыярсың, мин утын кисәрмен" дигән. Үги кыз йомгак белән җиләген алган да абыйсы белән урманга киткән. Байтак эшкә кергәннәр, бер җирдә туктаганнар. Абыйсы атын ашарга җибәргәндә, үги кызга әйткән: "Бар, син җиләк җый, минем балта тавышы ишетелми башлагач, килерсең" дигән. Үги кыз җиләк җыярга киткән, абыйсы исә бер зур агачка утын тукмага асып куйган да, атын җигеп өенә кайтып киткән. Үги кыз урманда җиләк җыеп калган. Үги кыз бер вакыт җиләк җыя да тыңлый. Тыңласа, агачка асып куйган тукмак җилдән селкенеп тук-тук агачка бәрелә. Үги кызга балта тавышы кебек ишетелә. Абый әле һаман да утын кисә икән дип, кыз җиләкне җыя да җыя икән. Озакламый җиләге тулган, ул арада кич тә булган, җил дә басылган, тавыш ишетелми башлаган. Инде абый утын кисеп бетергән икән дип, килеп караса, абыйсы юк. Аннан җилләр искән икән. Инде нишләргә дип, үги кыз елый-елый урман буйлап киткән. Бара торгач, кырга барып чыккан. Анда аңа бер юл очраган. Юлдан елый-елый барган бичара кыз. Бераз барганда, "Тегәри китте йомгагым, күрмәдегезме абыйлар" дип сөйләнгән. Бу сүзне әйтә дә елый икән. Шулай бара торгач, бер ат көтүенә барып җиткән бу. Көтүчегә әйткән: "Тегәри китте йомгагым, күрмәдеңме көтүче" дигән. Көтүче әйткән: "Күрдем йомгагыңны. Миңа бер көн көтү көтсәң, сиңа бер ат бирермен" дигән. Бу кыз ярар дип бер көн көтү көткән. Аннан бер ат алып көтүче өйрәткән юл белән тагын киткән. Байтак җир баргач, сыер көтүенә барып җиткән бу. Сыер көтүчесенә бер көн көтү көткән, аннан сыер алган. Бара торгач, сарык көтүенә җиткән, шул рәвешчә аннан да бер сарык алган. Кәҗә көтүенә җиткән, янә аннан бер кәҗә алган. Шулай итеп, кич җиткән. Берни күренми башлаган. Бик курыккан бу кыз. Инде нишләрмен дип елаган. Менә ул еракта бер кичкенә генә ут шәүләсе күргән. Монда авыл бар икән дип бик сөенгән. Ул ут авылның шитендә генә бер кичкенә өйдә икән. Шунда кергән. Кирсә, өйдә бер карчык утыра икән. Ул убырлы карчык имеш. Шунда баягы сүзләрен тагын әйткән. "Тегәри китте йомгагым, күрмәдеңме әбекәй" дигән. Убырлы карчык әйткән: "Кызым, син ерактан килгәнсең икән, инде минем кызым булырсың" дигән. Иртән убырлы карчык бу кызны мунча ягарга җибәргән. Кыз мунча яккан да карчык янына килеп: "Әби, инде мунча булды, әйдә мунчага" дигән. Убырлы карчык әйткән: "Ярар, кызым" дигән. "Мин булай гына бара алмыйм. Син минем кулымнан тот, артыма тип, минем мунчага шулай итеп алып бар" дигән. Кыз әйткән: "Юк, әби, алай ярамас бит. Син карчык кеше инде, рәнҗерсең" дигән. Кыз карчыкны мунчага күтәреп алып барган. Мунчага баргач, убырлы карчык әйткән: "Кызым, минем чәчемнән тотып ләүкәгә сөйрәп менгер" дигән. Кыз әйткән: "Юк, әби, алай ярамас. Син рәнҗерсең" дигән һәм карчыкны ләүкәгә күтәреп утырткан. Шуннан карчык тагын әйткән: "Кызым, син минем аркамны чап, тик себеркенең очыннан тотып, сабы белән чабарсың" дигән. Кыз әйткән: "Әби, алай ярамас бит" дигән. Карчыкның аркасын йомшак итеп чаба башлаган. Аннан соң мунчадан карчыкны күтәреп кайткан да йомшак урынга яткырган. Моннан соң убырлы карчык әйткән: "Кызым, башым бик кычыта, азрак башымны тарачы" дигән. Бу кыз тарак алган, карчыкның башын тарарга дип барган. Ни күзе белән күрсен. Карчыкның һәр чәч бөртегендә
алтын, көмеш, энҗе, мәрҗән, асыл ташлар белән тула. Башын тара бетергәч, карчык моңарга әйткән: "Инде, кызым, бер биеп кара, синең биегәнеңне күрәсем килә" дигән. Кыз биегән, әмма аннан бернинди кыйммәтле ташлар коелмаган. Аннан соң карчык тагын әйткән: "Кызым, бар мунчага барып караша, мин мунчага салам салган идем, кипмәдеме икән" дигән. Кыз мунчага барса, анда мишкә тулы алтын, көмеш, энҗе, мәрҗән кыйммәтле ташлар бар икән. Кыз мунчадан кайткач, карчык аңардан сораган: "Кипкәнме, кызым?" дигән әби. Кыз әйткән: "Кипкән, әби" дигән кыз. Карчык: "Яхшы, кызым, алайса тагын бер биеп кара әле" дигәч, кыз тагын биегән. Кызның күлмәгеннән тагын бер нәрсә дә коелмаган. Аннан соң бу убырлы карчык кызга әйткән: "Инде, кызым, өеңә кайтасың килсә, бар кайт" дигән. Кыз әйткән: "Әби, мин бик кайтыр идем, әмма юлны белмим шул" дигән. Карчык әйткән: "Мин сиңа юлны күрсәтермен, бу яшел сандыкны алып китәрсең, ул сиңа минем бүләгем булсын. Тик син аны өйгә алып кайткач кына ач" дигән. Кыз сандыкны алган, атына атланган, сыерны җитәкләгән, сарыкларын, кәҗәләрен алган, әбигә рәхмәт әйткән һәм юлга чыккан. Көн барган бу, төн барган, инде авылга якынлашкан. Менә абыйсының этләре үләргә киткән кыз байып кайта, һау-һау дип өргәннәр. Кайткач, сандыкны ачып караганнар. Ни күзе белән күрсен, сандык эче тулы алтын, көмеш, энҗе, мәрҗән кыйммәтле ташлар икән. Кыз шулай байып киткән. Аны күргәч, абыйлары, апалары бик көнләшкәннәр. Үзләренең кызларын да шулай ук байытырга булганнар. Бу кыз да йомгагын алган һәм агасы белән урманга киткән. Абыйсы өйгә кайтып киткән, кыз җиләк җыйган. Ул арада абыйсы тагын бер агачка утын асып куйганда өенә кайтып киткән. Тукмак тавышы ишетелми башлаган. Кыз абыйсы янына дип барган, әмма ул киткән икән. Кыз елап урман буйлап киткән. Тегәри китте йомгагым, күрмәдегезме абыйлар дип әйтә барган һәм бер көтүче янына килгән. Күрдем, миңа бер көн көтү көтсәң, бер ат бирермен дигән. Миңа ат кирәкми дигән кыз һәм киткән. Сыер көтүенә җиткән, сарык көтүенә барган, кәҗә көтүенә килгән, берсенә дә көтү көтмәгән. Бара торгач, баягы үги кыз кебек убырлы карчык өенә барып җиткән. Тегәри китте йомгагым, күрмәдеңме әбекәй дигән һәм карчыкның өенә кергән. Күрдем, инде бар кызым мунча як дигән һәм ул кызны мунча ягарга җибәргән. Аннан соң убырлы карчык әйткән: "Инде, кызым, мунчага барыйк, син мине кулымнан тот, артыма тип, мине мунчага шулай алып бар" дигән. "Ярар, әби" дигән бу кыз, карчыкны кулыннан тоткан, артына тибә-тибә алып барган. Карчык әйткән: "Кызым, аркамны чап, себеркенең очыннан тот, аркама сабы белән сук" дигән. Бу кыз себерке сабы белән карчыкның аркасына дөп-дөп итеп суккан да суккан. Карчык ни әйтсә дә ул әйткәнчә эшләгән. Аннан соң карчык моңа: "Кызым, минем чәчемне тарашы бераз" дигән. Кыз карчыкның чәчен тараган, анда чәч бөртеге сайын алтын да, көмеш кыйммәтле ташлар икән. Бу кыз карчыкның башыннан ташларны алган, алтын, көмешне кесәсенә тутырган да тутырган. Шуннан соң карчык әйткән: "Кызым, инде син биеп кара, биегәнеңне күрәсем килә" дигән. Кыз бии башлаган. Кыз биегән сайын аннан чылтыр-чылтыр алтын, көмеш коела башлаган. Соңыннан карчык кызны мунчага җибәргән. "Карашы, кызым, мунчага салам салган идем, кипмәдеме икән" дигән. Кыз мунчага барса, ни күзе белән күрсен, монда да баягы кебек мичкә тулы алтын, көмеш икән. Кыз алтын, көмешне кесәсенә, куйнына тутырган, үги кыз шулай итеп байыган икән дип уйлаган. Карчык кызга янә биергә кушкан. Кыз бии башлаган, баягыча алтын, көмеш янә чылтыратып идәнгә коелган. Шулай итеп карчык бу кызны сынаган һәм әйткән: "Бар, кызым, кайт инде" дигән. Әнә бу юлдан кайтырсың дигән, юлда күрсәткән. "Менә, кызым, бу кара сандыкны алып кайт" дигән. Өеңә кайтып җиткәч кенә аш дип кисәткән.
кыз авылларына кайткан, этләр аны күргәннәр һәм байырга киткән кыз үлеп кайта бугай, хау-хау дигәннәр. Абыйлар этләргә байырга киткән кыз байып кайта, хау-хау дип әйтегез дигән. Кайткач, кыз кара сандыкны ачкан, сандык эченнән бер кара йылан чыккан. Это была рубрика «Читаем на татарском» проекта «Әйдә онлайн», радио «Азатлык». Вы нас можете найти во всех соцсетях. «Әйдә онлайн», изучаем татарский.